Эфирда «Атна информацион программасы урын алды. Хәерле кич, исәнмесез безнең бүгенге чыгарылышта. Архив хезмәткәрләренә электрон технологияләр белән эш итү буенча киңәшләр бирелде. Каз өмәсе авыл бизәге, авылларда каз өмәләре гөрләй. Бу атнада Саба районында муниципаль архивлар тарафыннан электрон дәүләт хезмәтләре күрсәтү темасына семинар-практикум үткәрелде. Чарада Татарстан Республикасының архив эше буенча дәүләт комитеты рәисе Ирада Әюпова, Саба районы башкарма комитеты җитәкчесе Рауль Гасимов катнашты. Семинарда күрше районнарның архив идарәләре җитәкчеләренә республиканың архив хезмәте белгечләре электрон технологиялар белән эш итү буенча киңәшләр бирде. Шулай ук семинарга килүчеләр Саба районының архив бүлеге эшчәнлеге белән дә таныштылар. Саба районының архив бүлеге Татарстан Республикасының киләчәк архивлары бүгеннән башлана проектында катнашып грант ота һәм архив бүлегенә яңа техника кайта. Ул архив материалларын цифрлаштырырга ярдәм итәчәк ди Саба районы архив бүлеге җитәкчесе Альбина Сиражетдинова. Нинди делалар бар, койсы еллар, бүтінсі заголовок делалар кіртілген уже. И вот шул заголовок делаға кіртәсі бұлайынды оцифровать етіп, шул әрбір деланы, әрбір битін, аның бұлайынды ошық бүлігі и ябық бүлігінде, ябық бүлікке кіртәлер ликвидированный ұйышма документларын, анда әрбір кішінің персональный данныйынды, и шуңа күрә аны ошық булмаячак, кеше кіріп қорый алмаячак, а вот постоянного хранения ул документларны кеше кіріп укый ала, анда решениялар ничек каралган элеккеге еллар шундый документларны инде. Архив материалларын электрон форматка күчерү аларның сакланышын тагында ышанычлы тәэмин итә һәм гражданнарга да алардан файдалануны җиңеләйтә. Кеше күп функциялы үзәк МФЦга мөрәҗәгать итеп тә үзенә кирәкле архив материалын ала. Электрон дәүләт хезмәтләре порталы аша да архив хезмәтеннән файдаланырга мөмкиннәр. Мы занимаемся такими новыми технологиями, как оцифровка архивных документов, создание единой информационной архивной системы, создание удаленного доступа к архивным материалам. Вот то, что сегодня было, это переход на оказание услуг в электронном виде. Был впервые для муниципальных районов проведена система грантовой поддержки. Вот по этим грантовым поддержкам также в Сабинском районе планируется создание центра по оцифровке, о которой я говорила раньше, информации. И эта оцифровка информации, вот как работать с этим оборудованием, как раз это тоже одна из тем семинаров. То есть основное это оказание услуг в электронном виде, плюс вот цифровизация, плюс работа в единой архивной системе, то есть для того, чтобы мы все были одним пространством. Семинарда архив эше буенча күп яңалыклар җиткерелде. Шулай ук архив эшенең нечкәлекләренә дә аерым игътибар юнәлтелде. Узган атнада балалар иҗат үзәгендә Мирах интеллектуаль лигасының район туры булып узды. Чараның төп максаты булып сәләтле балаларның фикерләү осталыгын арттыру тора. Гөлшат Галиакбарова сюжетына күз салыйк. Сәләт ул ел дәвамында талантлы балаларны, яшьләрне үзенә туплаучы берләшмә. Сәләт ел дәвамында 50-дән артык проектны тормышка ашыра. Сәләт клубы президенты Игорь Смирнов, җәй көне аланнарда катнашучылар, алан җитәкчеләре, проектларның активистлары үзләре белән сәләтнең җырлы һәм җылы, үзара ихтирамлы һәм акыллы атмосферасын бирегә алып килделәр. Интеллектуаль уенда Сабаның сәләтле балалар мәктәбе, Саба гимназиясе, Шәмердән лицее командалары катнашты. Сәләт сменасында ял итүче балалар исә бер-берсе белән сагынышып күрештеләр. Сәләткә мин иң беренче тапкыр 2014 елда бардым. Сәләт Сабада катнаштым. Миңа сәләттә бик ошады. Без төрле биюләр бийдек, биләрдә булдык. Һәм сәләттәге кешеләр, әйдәманнар барысы да бик әйбәт иде. Миңа бик тә ошады. Мин бик күп яңа әйбер ачтым үзем өчен. Яңа дуслар таптым. Без төрле направлениялардагы әйберләргә безне өйрәттеләр. Без биләрдә булдык. Мин беренче тапкыр биләргә бардым. Бик күп кешеләр белән таныштым. Сәләтнең җитәкчеләре белән, җырчылар белән таныштым. Һәм әлбәттә бик күп дуслар таптым үземә. Biz ул дуслар белән һаманда араны өзмибез, гел сөйләшеп торабыз. Бу күп дуслар табу минем өчен бигрәк тә
бигрәк тә кадерле иде. Мин 2016 елда беренче тапкыр сәләткә бардым. Балалар сабасында булдым. Шунда мин бик күп дуслар белән таныштым. Алар хәзерге вакытта Собада, Собаның төрле авылларында, Казанда. Без алар белән хәзер дә аралашып торабыз. Мин сәләт турында социаль челтәрләрдән күзәттем һәм андагы күренешләр миңа бик ошады. Андагы кешеләр шундый ачык, яхшы, бер аларның үз араларындагы мөнәсәбәтләре тыгыз. Миңа шушы кешеләрдә качество бик ошады. Һәм бәлки икенче елга мин дә сәләткә заявка биреп карармын. Интеллектуаль уен 4 турдан һәм 10 сораудан торды. Беренче турда график рәсемнәр буенча үзләрен сынап карадылар, төрле темага караган сорауларга җавап бирделәр. Музыкаль турда шактый катлаулы булып чыкты. Командаларга сорауларга җавап биргәнче ныклап уйланырга туры килде. Сәләт берләшмәсе активистларының берсе Лия Коган 15ләп проектта катнаша. Ул укыган мәктәптә дә сәләт клубы эшли. Сәләткә бер килеп кушылгач, аннан китеп булмый ди ул. Сәләттә мин 2 ел. Мин төрле проектларда катнашам. Җәйге балалар сменасында. Бу ел мин сәләт саба сменасында ял иттем. Анда сары галстукка лайыклы булдым. Тагын сәләт Имәнкәй, Булгар туган тел форумнары. Мин тагын фәнсәр мәктәбе укучысы һәм Пикафест Самрух ел премиясы оештыручы. Сәләттә мин үземне таптым һәм монда мин үземне шәхес дип хис итәм. Кунаклар шулай ук сәләтнең принциплары, проектлары, биредәге мөмкинлекләр белән дә таныштырдылар. Тагын шунысы мөһим, сәләт проектларын балалар үзләре башлап йөри. Уен нәтиҗәсенә килсәк, 18 очко топлап, Шәмәдән лицейның Алена командасы беренче урынны яулады. Понравилось тем, что было весело, то есть были интересные вопросы, викторины, мы с людьми мнениями обменялись, то есть было как на один вопрос некоторые люди смотрят по-разному, и вот это все сравниваем, и нам очень понравилось это все. Сәләткә бер кушылган укучы аннан аерыла алмый. Биредә һәр бала үзенә якын юнәлешне сайлый ала ди Сәләт клубы президенты Игорь Смирнов. Сәләт ул җәйге аланнар гына түгел, ул безнең ел дәвамында 50дән артык проект. Шуңа күрә менә шундый бер проект, ул Сәләт Мирах лигасы, Сәләт марафон проекты. Шушлай районнарга чыгып үзебезнең аланнарыбыз турында сөйлибез һәм иң интеллектуаль балаларны үзебезнең аланнарга җыясыбыз килә. Шушы менә Соба районы быел бу уку елында беренче район булды. Без менә сездән башлап җибәрдек һәм уже яңа елдан соң безнең планда максимально күп сонда башка районнарны да гына әйләнеп чыгарга һәм яз көне инде шул җиңүче командаларны барысында Казанда чакырып зур турнир оештырырга. Гомумән безнең шушы проекттан кала әле бик күп төрле проектлар бар һәм җәй ул безнең җәй генә. Ел дәвамында без инде күптән эшлибез. Сәләткә килсәң, ул бер сәләт, аланнарның профильләре генә төрле. Мәсәлән, бүгенге командалар арасында тарихны яраталар икән, рәхәтләнеп Сәләт Биләр каласына бара алалар. Әгәр алар зур олимпиадниклар икән, biz аларны Сәләт Раушанда көтәбез. Яисә алар арасында булачак бизнесменнар үсә һәм алар хыяллана икән, әлбәттә бу Сәләт эшмәкәр. Бу баланың теләгеннән тора. Без конкрет бернинди аланга да аерым чакырмыйбыз. Бала ничек тели шулай эшләсен. Интеллектуаль уенда җиңү яулаган Шәмәдән лицей командасы исә яз көне Казан шәһәрендәге Сәләт йортында узачак финал уенына чакыру алды. Карлар төшеп көннәр салкынайтуга авылларда өмәләр башланды. Беренче чиратта казлар сую, аларны йолку, тазарту, су буена алып төшеп ию кебек эшләрне күмәк көч белән башкару өчен каз өмәләре уздыралар. Шушы көннәрдә генә без Курсабаш авылында яшәүче Шайнуровлар гаиләсендәге каз өмәсендә булып кайттык. Каз өмәләре авыл тормышының күренекле вакыйгасы. Ул эш кенә түгел, матур итеп аралашу, күңел ачу, бергә моңлануда булып тора. Ә хезмәтенә килсәк, күмәкләшеп эшләгәч, каз йолку бәйрәм сыйфаты ала. Бу Шайнуровлар гаиләсендә дә шулай. Биредә һәр ел сайын 25-30лап каз үстерәләр. Быел аларның саны 30дан да артып киткән. 6 каз бәбкәсен үзебезнең казлар утырып чыгарды. 25-ен инкубатордан алып куштык дип сөйләде Хуҗабикә Ания Шайнурова. Мин кичкенә чагыннар, мин авылда торганда, икенче авылда тордым, мин шул вакыттан каз үстерә башладык. Аннары монда менгәчтә 2 каз була торганы, 2 казга 15-20 биби чыга торганы. Шуларны үстереп, гел шулай торып каз суйдык. Хәзердә инде үзебез асырыйбыз, атабыз, анабыз казыбыз бар. Һәр берсенә дә биби чыгармаса, һәр елны да
бір 5-6-ны шығаралар да, шуңа хөкүмәттә бар алып кушабыз. Ел сайын 25-30 каз асырыйбыз инде. Казларны инде мендәрләр ясыйбыз, балаларга мендәрләр ясап кияүгә бирдек, өйләндердек. Балаларны хәзер кияүгә бардылар, өйләнделәр, аларга бирдек. Артыгы булса сатабыз, казларын да үзебез ашыйбыз, балаларга бирәбез. Нигә артыгы булса сатабыз. Шулай итеп әкренге ел сайын каз үстермичә калганыбыз юк. Йөзләп чеби, оннар 15-ләп үрдәк, 30-лап каз асырыйбыз ел сайын. Шайнуровлар чын-чынлап авыл тормышына, хезмәткә гашыйк гаилә. Кыш-кортны да күпләп үрчетәләр, мал туарлары да шактый. Гаилә башлыгы Илнар белән аралашканда ачык аңлашыла. Ул бүгенге тормышыннан бик канәгать, барысында тырыш хезмәт белән генә табып булуын аңлап яши. Барыбызга киңәш эшләшәбез, Аллага шөкер, бергә сөйләшеп, мәсьәләне эшләп, проблемалар бергә чишәбез бөтенебездә. Шулар. Икегез дә колхозда эшлисез шулай бит. Икебез дә колхозда эшлибез без. Мин тракторист, Айнас бозау караучы. Тагы. Сез дә авылны яратасыз, менә хатыныгыз бик яратам, Казанда бер көндә яшәмәс идем ди. Сезнең менә шәһәр тормышына кызыкканыгыз булмадымы? Юк. Уйлап та карамыйм, шәһәр тормышына. Шул авылны кусалышына яратабыз. Шунда эшләргә булсын инде. Эш булсын, самыган. Киленнәре Айнас үзләренә охшап килгән кечкенә вакытында Казаннан күченеп кайткан кыз бүген шәһәр җиренә кусалар да китмәс идем ди. 2008 елда килен булып төштем. Башта сөйләдә эшләгәнмен интернетта. Аны декретка сыкканнан соң 2 бала белән декретта утырдым башта. 2 бала белән декретта утырганнан соң монда колхозга эшкә кайттым. Бозау караучы булып эшлим хәзердә. Хәзер менә 5 ел булды инде эшли башлаганга. Ерегез кая эшли? Фермада эшлим, колхозда, погосикта, булда көндәген итә баштан эшлим дә, ашага катамаларга. Үч балабыз бар. Мәктәптә, олысы, икесе садикта. Айнас авылның алдынгы терлекчесе. Якын киләчәктә ул ел хатын-кызы конкурсының "Минем һөнәрем, минем тормышым" номинациясендә да көч сынашачак. Хезмәте авыр, барысына өлгерергә, 3 баланы да тәрбияләргә кирәк. Эшкә инде мин бүтән театрда торып тугансы барам инде итә баштан. Минем яшь бузаулар әлегәсә 95 яшь бузау идем, айым домикларда торалар. Ана икенче фермада 31 башым бар әле, золар. Аланы узатасым бар, икенче авылга китәләр аланы. Ана тикә барам даган сәгать 7 театрга кайтып җитәм. 7 тулайында баланы садикка илтәсе бар, мәктәпкә кертәсе бар. Аланы киендереп садикка илткәннән соң инде яңадан өйгә кайтып хәйхемдә инде яңадан барам эшкә. Анда шул эшкә карап инде күп эшләр калган булса инде итәдән күбәк. Шул сәгать 9-га кайтам инде. Онда да кайтканнан соң сәгать 2-гә тагын яңадан барам. Яңадан 2-дән алып 6 театрга хәтле эштә булам. Яңадан шул бузауларга сөт сөтеп, бәләкәйләрне һәрбисенә аем хилек белән утыртып бирәсе бар. Сөт ташып, аны зылытып, тиешле градуска кадәр аслан җиштәсе бар шул бәләкәйләрнең зурлар ягында икенче кеше абзаз җиштә. Шул сәннә саламна салып инде карап ташкага бар инде. Ул бәләкәйләрнең будкаларын кеше тапша, мәсәлән, хәзергә миндә икенче кеше, икенче хатын зия башы, аланы зуасы бар ул белән. Бөтен өстен, астын полностью зуы баласы бар. Тимә соткалар белән ышкып, иң авыр шул дип беләм инде мин. Шайнуровларда Каздан тыш тавык утырып чыгарган 14 йорт әтәче дә бар икән. Хуҗалар аларга да өмә ясамыйча булмас дип шаяра. Каз бәбкәләрен ата каз белән ана каз үзләре саклап үстергән. Йорт хуҗалары бу яктан мәшәкатен тоймыйбыз ди. Өмәне иратлар башлап җибәрә. Казларны чалырга авылның җиңел куллы, бар нечкәлекләрен белүчеләрне чакырырга тырышалар. Алар эшләсә казның ите тәмле, йомшак була диләр. Каз бала йонлы булмасын өчен күбрәк аралашырга кирәк икән. Каз үзе бер күңеллегенә елга бер мәртәбә ятганнар тәйде ул. Аны үзе шәрәге юк инде. Бисмилlah әйтәсең инде кыйблага куясың, моннан соң бер әткә түзеп куясың инде. Аны бүтән ишетәсең инде. Хатын-кызлар алып киргәннәр мунчага, алар үзләре җылкый инде, аннар чишмәгә төшәләр инде. Анда уже мужиклар катышмый бит инде. Мин суючы гына, мин әвәтә бисмилlah әйтеп суям да инде. Минем кул йомшак була. Каты жынны булмый инде, бала жынны булмый инде. Шуңа күрә мин өстриләр инде.
Кул йомшак булгач. Элек-электән татар халкында, безнең мөселман халкында мал сою ул үзе бер изге дип әйтсәм дә йола һәм матур гадәт. Инде Аллаһ Тәгалә насип иткәч, малларны үзегез үстерегез, үзегез тәмин белегез, үзегез тукланыгыз һәм матур иттереп дөрес эшләгез дип, ул китапларда да язылган. Без шул гадәтләргә таянып, шул гадәтләр белән инде шулардан үрнәк алып, матур юлларны онытмыйча шулай яшәргә тырышабыз. Инде тәртибенә килгәндә, мал соючы һәм дә бүгенге көндә үк менә күрәсез, шулай матур итеп кас өмәсен уздыручылар инде соючылар инде биремәле тешен кысып шалмаска тиеш изге уйлар белән, матур фикерләр белән бәрәкәтле булсын дип эшен башкарырга тиеш. Инде шалган вакытта шалу алдыннан Аллаһу акбарны инде әйтелергә тиешле гадәт һәм матур юла. Борынгырак чырларда да бу өмәләр барышында үтәлергә тиешле күп кенә кагыйдәләр, йолалар булган. Әйтик, кул арты китмәсен өчен йолкыган вакытта казны идәнгә төшереп җибәрүдән нык сакланганнар. Өмәдә катнашучы ханымнар моның барысын да яхшы белә. Менә монда култык астында булган җыңгы, хәрәм җыңгы асын алып яндыралар, асын бер нәрсә тута торган җың булмый инде ул. Күп җың түгел ул, 5-6 штук менә шулай. Өмәгә килгәннәрнең күпчелеге шушы авылда оешкан Ак Калфак берләшмәсенә йөрүче ханымнар. Китапханәче, әлеге берләшмә җитәкчесе Фәридә Нафикова: "Без вакытны бик күңелле уздырабыз. Төрле кул эшләренә өйрәнү, аш-су серләренә төшенү, өмәләр оештыру, халкыбызның гореф-гадәтләрен яңарту — бу без башкаручы эшләрнең әле берничәсе генә", ди. Яшь вакыттан кияүгә чыкканчы катнаша башлаган инде казымәсендә. Менә әле дә Аллага шөкер, һаман казымәсендә шулай итеп бергәләп, күңелле итеп эшлибез, күңелле итеп йөрешәбез бер-беребезгә. Күмәк эшләсәң күңелле була. Әйе, авылыгызда казларны күп асрыйлармы? Күп асрыйлар, хәзер күпләп асрый башладылар. Бер ара асрамый башлаганнар инде сәбәпләр аркасында инде. Хәзер бөтен кеше каз асрый, үрдәк асрыйлар бик күпләп. Шулай итеп үрдәккә дә өмәгә йөрешәбез бер-беребезгә кызлар белән, казга да. Без авыл башында ук булгач, су буенда якын түгел, элек казларны бик күп асрыйлар. Хәзер инде казларга бит аңа су кирәк. Шуңа күрә каз тотмыйбыз. Шул бөреләр, үрдәкләр күп асрый инде мин. Маллар инде шул менә шул Ак Калфаклар белән бик матур яшибез. Елгаларда барып бәйрәмнәр, кичәләр үткәрәбез. Җиләкләр җыябыз. Туган көннәрне җиңелчә генә үткәреп китәбез инде име. Бәйләргә, шигәргә, кем нәрсә пешерә, аны өйгә кайткач өйрәнәбез. Менә бик матур күңелле яшибез. Әйдә кызлар, кайсы куркына утырмыйк әле. Бер җырлап талыйк күңел итеп. Әйдәгез, солай күңеллерәк була, әйдәгез. Әйдә, Рәйсә апай, син матур җырлыйсың, башла. Ләйсән Гатауллина Курсабаш авылы килене, ә тумышы белән ул Актаныш районыннан. Безнең якларда да өмәләр мондагыча үтә дип искә алды. Актаныш якларында нәкъ шушындагыча уза инде ул. Ну, безнең теге шишмәләргә, бәкеләргә тоже алып төшәбез, итәбез. Ну, нәрсә дип әйтим? Казларны әйбәт булсын дип, чиста матур булсын дип, мен шул әзгәнә суга
Şeyini sudu salıp indi. Kobarıp pişe, kobarıp iteyini mamıkları kobarıp tıra. Матур була, чиста була. Безнең халыкта каз мамыгыннан мендәр, ястыклар ясыйлар. Татар иен мендәр иеменнән башка күз алдына китереп тә булмый бит ул. Бу мендәрләрнең тышлыгын гаҗәеп матур итеп, Хуҗабикә Анияпа үзе чиккән каз итеннән бик оста итеп аш-су әзерлиләр. Әби бабайлар заманында җәй көннәрендә кипкән каз ите белән ит юклыгы да бик сизелмәгән. Казның мае исә давалау өчен кулланыла. Канатлары сыздырабыз. Май канатлары, майларга, балаларга әзерлибез инде. Менә мөселмәннәргә салабыз. Аннары калганнарын җуарга төшкәндә ике якка субыйларына чәчеп барабыз икенче елга. Казлар күп булсын өчен, еллар тыныч булсын өчен инде, балалар исән сау булсын дип, теләкләр, матур теләкләр теләп, субыйларны ике яклап матур итеп чәчеп барабыз инде. Менә май канаты ясау өчен менә башына күбрәк итеп калдырасың инде моторлар зурракларын. И шуннан аннары мәшәкать бирә. Әнә май канат ясыйсың. Кортмалар байларга, таба майларга. Шаян сүз, җыр, көлке белән аралашкан өмә бик тиз бара. Кеше күп җыелганга күрә эш тә артык озакка сузылмый. Хатын-кызларның йылкыган казларны киянтәгә асып, авыл урамнарына ямь истәп, җырлый-җырлый инеш, шишмәгә алып төшеп юуы өмәнең иң күңелле мизгелләре. Ә суның боздай салкын булуы әйбәт саналган. Шундый суда юсаң, казның ите аграк та, тәмлерәк тә була. Каз каврыйлары сибу киләсе елда каз бәбкәләре күп булсын өчен эшләнелә. Казларны юып кайтышка Хуҗабикә каз итеннән тәмле бәлеш пешереп, майында бик тәмләп коймак кыздырып, чәй әзерләп көтеп тора. Мул табын артында сыйлану, гәп кыру, өмәгә бер ямь истәп, арыганлыкны оныттыра. Каз өмәсе авыл тормышының бер бизәге. Курсабаш авылында ул әле дә шулай дәвам итә. Атна информацион программасы кысаларында чираттагы сюжет реклама хукукында урын ала. Россия Федерациясы территориясында бушлай медицина хезмәтеннән файдалану өчен пациент теге яки бу медицина учреждениесында иминиятләштерү полисын күрсәтергә тиеш. Полис булмаган яки аның яраклылык вакыты чыккан очракта авыру ашыгыч медицина ярдәменә генә өмет итә ала. Медицина иминиятләштерү полисыннан файдаланучы тагын нәрсә турында белергә тиеш. Бу хакта безгә Акбарс иминият төркеменең Саба филиалы директоры Рафаэль Гомаров сөйләр. Паспорт кебу медицина полисы һәр вакыт үзең белән йөрергә тиеш. Полис хуҗасы пациент хукукларын дигән понятиене белергә тиеш. Ул рәсми рәвештә теркәлгән кагыйдәләр һәм шул нигездә медицина учреждениеләре үзләренә беркетелгән пациентларны кабул итәргә тиеш. Әгәр дә инде ул кагыйдәләр бозыла икән, пациентлар безгә мөрәҗәгать итәләр. Шулай ук тәүлек буе эшли торган телефон бесплатный горячий линияга шалтыраталар. Шулай ук районыбызда яшәүче халыкка мөрәҗәгать итеп шуны әйтәсе килә. Күбегез бүгенге көндә 2011 елның 1 маена хәтлек алыштырган менә шушындый иске рәвештә полислар белән файдалана. Бу полисларны срочно алыштырырга кирәк, менә шушындый электронный вариант. Чөнки медицина учреждениеләренә мөрәҗәгать иткәндә проблемалар килеп чыгарга мөмкин. Андый проблемалар килеп чыкмас өчен тизрәк безгә килүегезне сорыйм сездән. Акбарс иминият төркеме хәзер районыбызда яшәүчеләр өчен ОК доктор дип исемләнгән телевизион медицина сервисында тәкъдим итә. Бөтен республика буенча соралучы бу яңа төр хезмәт табиб белән көндәлек элемтәдә булуына, билгеле бер табиб белгечләр белән аралаша алу мөмкинлеген тәэмин итә. Телефон аша яки видео аралашу ярдәмендә пациент чикләнмәгән күләмдә табиб киңәшләрен, консультацияләр ала ала. ОК доктор телевизион медицина хезмәте гади дә уңайлы да. Мин тәҗрибәле табиб буларак ОК доктор медицина хезмәтен үзенчәлекле, уникаль һәм һәр кешегә дә кирәкле хезмәт дип атасым килә. Һәр районда яшәгән һәрбер кеше үзенә кирәкле табибка язылып, сәламәтлегенә кагылышлы проблемаларны хәл итәргә кирәкле консультациялар алырга мөмкин. Бу бик тә уңайлы. Еш кына авыру кешегә ниндидер бер гади генә мәсьәләне хәл итер өчен дә үзәк шифаханәгә үзенең табибына барырга туры килә. Әлбәттә инде язылган, язылу вакыты, чират тору, кайтырга
китергә сарыф ителгән вакытны исәпкә алганда, окей, доктор телемедицина хезмәте колайрак вариант булып чыга. Идән чыкмый гына телефоннан яисә видео элемтә ярдәмендә табиб белән аралашып була. Ул сезгә нинди анализлар бирергә кирәк, нинди тикшеренүләр узарга кирәклеге турында үзенең күрсәтмәләрен бирәчәк. Окей, доктор медицина хезмәте тиздә, уңайлы да. Мин моны бөтен кешегә киңәш итәм. Окей, доктор заман медицинаның бүгенгесе һәм киләчәге. Акбарс имения төркеме Татарстан Республикасында бу проектны беренче булып тормышка ашырганга бик бәхетле. Шулай ук әйтәсе килә, районыбыздагы эшмәкәрләргә, малый һәм средний бизнеста эшләүчеләргә АБС бизнес дигән яңа страховой продукт барлыкка килде. Якыннарыгызны саклагыз, безгә килегез. Сәламәтлек һәм милкәтегезне саклауда без сезгә булышырбыз. Окей, доктор сервисы түләүле хезмәт, аның өчен 1 елга абонемент сатып алырга мөмкин. Чыгарылышны спорт яңалыкларына күзәтү ясап дәвам итәбез. Узган шимбәдә Соба спорт комплексында 2000, 2001, 2002 елгы яшүсмерләр арасында татар-башкорт милли спорт көрәше буенча ачык шәхси команда турниры булды. Ул үзенең тормышын спортка бәйләгән якташыбыз, Эчке эшләр полковнигы, Татарстан Республикасы көрәш федерациясе башкарма директоры Наил Хөснулла улы Хамидуллинның якты истәлегенә багышланды. Наил ага 2010 елның 29 ноябрендә 62 яшендә вакытсыз гүр иясе булды. Аның хөрмәтенә булган турнирны Республика көрәш федерациясе һәм Саба муниципаль районы яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге оештырды. Бәйгенең тантаналы ачылышында район башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов, көрәш федерациясе җитәкчелеге Наил Хамидуллинның Казаннан кайткан хезмәттәшләре, бер туганнары катнашты. Мәртәбәле кунаклар район башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов кулыннан истәлекле бүләкләр татар халкының милли баш киеме түбәтәй кабул итеп алды. Көрәш федерациясенең башкарма директоры Рауил Хайруллин да ярышның баш хөкемдары Илдар Ермалаевка 40 яшьлек юбилее уңайыннан бүләк тапшырды. Наил Хамидуллинны һәркем яхшы сүзләр белән искә ала. Саба районында көрәшне үстерүгә ул үзенең әйтеп бетергесез зур өлешен керткән. Ул 1949 елда Алан-Елга авылында дөньяга килә. Гаиләдә 4 егет һәм 4 кыз үсәләр. 36 ел гомерен ул Татарстанның эчке эшләр системасына багышлый. Полковник дәрәҗәсенә кадәр күтәрелә. Хөкүмәт тарафыннан күпләгән бүләкләргә ия була. Отставкага киткәч, 2000 елдан ул көрәш федерациясенең башкарма директоры вазифасына алына һәм бөтен сәләтен көрәшне үстерүгә юнәлтә. Үзе генә түгел, аның бер туган энеләре дә Сабан туй батырлары, төрле бәйге призерлары. Ачык шәхси команда турнирында Саба һәм якын тирә районнардан барлыгы 10ннан артык районнан килгән көрәшче бил алышты. Алар 35 килограммнан алып 90 һәм аннан югары үлчәүләрдә көч сынашты. Сабалылар бу бәйгедә 20 призлы урын алды. Менә бүгенге көндә безнең Наил Хамидуллинның турниры булып Сабада. Монда инде безнең 12 команда килгән, 160 көрәшче. Сынап торып районнардан да күрше көчле көрәшчеләр килгән. Хәтта менә Актаныш командасы да районы да үзенең командасын җибәргән. 20дан артык көрәшче килгән иде алардан да. Булай инде гомумән менә көрәшчеләрнең әзерлекләре яхшы. Күбесе хәзер әзерләнәләр. Безнең республикада тиздән үтәчәк Сабан туй газетасы призына ярышлар. Монда инде 14-15 яшьлек, 16 яшьлек егетләр катнаша һәм 17-18 яшьлек көрәшчеләрнең ярышы үтә инде. Бу ярышлар Мамадыр шәһәрендә һәм Чаллы шәһәрендә үтәргә билгеләнгән. Булай менә инде хәзердән күренә бу егетләр инде монда менә бик яхшы гына чыгыш ясадылар. Һәм инде районнар составында алар киләчәкләр булачак ярышларга. Шул ярышлар нигезендә безнең республикада быел март айында Россия беренчелеге үтәчәк. Менә шушы киләчәк ярышларда җиңгән көрәшчеләребез сборныйга кирип, менә Россиядә безнең Татарстан Республикасының данын яклаячаклар. Шуңа күрә көрәш бик кискен дә үтте, бик зур техника белән күрсәттеләр егетләр. Тренерларның әзерлекләре, балаларны бик яхшы әзерләгәннәр. Һәм инде җирле Саба районы җитәкчеләре дә көрәшчеләр бик яхшы каршылап,
Bütün soyunu sazava etip, yaxşı rəngdə olar tərəf edib baralar indi. Şunaq da bu tradisiyonu Naylavi 10 yıl küləmində başqarma, Kiraşın başqarma direktoru bulub işlədi. Həm onun istədiyinə bu turnir 6-cı tapıldı. Həmin kiləsi yıllarda da bu turnir şulay davam etdik, ümitlənəmiz. 2002 һәм аннан да яшьрәкләр арасында 43 килограммга кадәр булган авырлыкта райондашыбыз Данияр Мифтахов, 55 килограмм авырлыкта Артур Билалов, 2000-2001 һәм яшьрәкләр арасында 50 килограмм авырлыкта Инсаф Габдрахманов, 60 килограммда Ирек Зарипов, 65-тә Алмаз Гыйльметдинов, 70 килограмм авырлыкта Салават Гәрәев беренче урынны яулады. Яхшы уен күрсәткән көрәшчеләр Идел журналына язылуга ия булды. Алар безнең районнан Ирек Зарипов, Актаныштан Илнур Сафиуллин һәм Теләче районыннан Фәрит Яруллин. Узган атнада Келдебәк һәм Тимершык урта мәктәпләрендә укучылар арасында баскетбол чемпионатының зона ярышлары узды. Келдебәк урта мәктәбендә үткән ярышның ачылышында район мәгариф бүлеге җитәкчесе Илфат Шакиров, Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министрлыгыннан килгән вәкил Тимур Гаязов һәм башка рәсми затлар катнашты. Мәктәпләрнең КЕС баскетбол лигасында Орша, Балташ, Биектау, Кукмара, Соба, Теләче, Әтнә һәм Питрәш районнарыннан килгән командалар көч сынашты. Киренке уеннарының җиңүчеләренә килгәндә, егетләр арасында беренче урынны Кукмара районы командасы, икенчене Орша районы яулады. Соба районы командасы 3нче урында. Кызлар командасы арасында беренчелеккә Балташлылар чыкты. Соба командасы лаеклы 2нче урында, Кукмара районы кызлары 3нче урында. Җиңүчеләр кубок һәм медальләр белән бүләкләнде. Кыш фасылы җиттеме, районыбыз халкы яңа елны каршы алу мәшәкатьләре белән янып йөри башлый. Авыл җирлекләре, оешма, предприятие биләмәләре, үзәк урамнар кардан, боздан ясалган сыннар белән бизәлә. Урман шибәрләре, чыршылар кайта. Алар кияз кызлардай балкып, төрле утлар сәйләнендә аеруча киш белән тирә-якка нур чәчеп утыралар. Матурлыкка исен китәрлек, мондый хозурлыкны бары әкияттә генә күрергә мөмкиндер. Инде ничә еллардан бирле кыш җитеп, кар яуган саен райондашларыбыз сыннар ясый тамам ыстарып, чын рәссамнарга әйләнгәннәр. Нинди әкият бар, кайсы геройлар күз алдына килә, иләрдә уенчыкларның нинди төре бар, бөтенесе дә эшкә җигелә. Һәм менә аларның кардан, боздан эшләнгән прототиплары күз алдында. Кайсы оешма биләмәсенә генә кермә, сәнәгать җитештерү, мәгариф, мәдәният, спорт, сәламәтлек тармакларына караучы һәм башка оешмалармы чын сәнгать әсәрләре каршы ала. Кыш бабайлар, кар кызлары, куяннар, аҗдахалар, аюлар, бер сүз белән генә әйткәндә, икенче дөньяга килеп эләккән кебек. Һәрберсенә караган саен күзеңне ала алмыйча сокланып карап торасың. Әйтерсең лә каршыңда бала чагың кул булгап сиңа дәшә. Яңа елда җанлы баклык бизи, аккарлардан күзләр чагыла. Көтелмәгән ак бәхетләр килеп, тартып алыр кебек янына. Йолдызлардан үзе нур коелып, ак чәчәкләр иңгә кагыла. Яңа елда татлы хис уянып, күңелләргә назлар агыла. Бәйрәм хисе үтеп, керә күңелләргә, дуслар булган чакта янында. Көтелмәгән бәхет килер кебек, яңа елның якты таңында. Бу кичтә районыбызда иң матур, яхшы әзерлекле оешма предприятиеләрне ачыклау, урыннар бирү максатыннан махсус комиссия эшлим. Иртәгә 23 декабрь көнне район үзәге байлар сабасында 15 сәгатьтә кыш бабайлар парады һәм үзәк чыршыны ачу тантанасы булачак. Һәркемне әлегә грандиоз тамашада көтеп калабыз. 24 декабрь якшәмбе көнне район үзәге байлар сабасында бәйрәм ярминкәсен уздыру ниятләнә. Барлык төр авыл хуҗалыгы продукциясе
материаллары һәм товарлары тәкъдим ителәчәк. Ярминкәдә теләге булган һәркем сәүдә итә ала. Башлану вакыты иртәнге сәгать 7-дә. Ә безнең атна информацион программасы шуның белән тамам. Якынлашып килүче яңа ел бәйрәме тәнебезгә саулык, йортларыбызга бәхет, күңелләребезгә шатлык алып килсен. Ямьле кичләр телибез сезгә. Исән-имин булыгыз.